Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Студиядә Илгиз Шәкуров. Көн яңалыклары турында алдагы ярты сәгатьтә. Татарстанда белем бирү һәм сәламәтлек саклау учрежденияләре җылылык бирүгә 100%-ка әзер. Хәзерге вакытта 183 объектка җылылык бирелде. Республикада җылылык сезонына әзерлек ничек баруын Инзилә Хусаинова күреп кайтты. Хәзер Казан-Белград арасын самолетта үтеп була. Менә бу рейсны күргәч, озак уйламыйча билетларны алдык. Бәясе дә бик әйбәт иде. Казаннан булгач бик рәхәт. Яңа авиарейс нинди мөмкинлекләр бирә? Рүзәл Шарипов репортажында. Мәшһүр җырчыбыз Илһам Шакиров исемендәге премиягә җырчылардан гаризалар кабул ителә. Аның өчен көрәшләргә тиеш, аның өчен ярышларга тиеш. Премиянең таләпләре һәм үзенчәлекләре турында Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Президент Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясенең Иран Ислам Республикасына эшлекле сәфәре дәвам итә. Президентның бүген эш көне Тегеранда узды. Монда ул автомобильләр ясаучы иң зур заводларның берсе Иран Ходра компаниясендә булды. Шулай ук иң югары дәрәҗәдә очрашулар үтте. Бүген визитның 3нче көне. Кичә Көнчыгыш Азәрбайҗан, Гөлстан провинцияләре губернаторлары эшлекле даирәләре белән аралашканнар иде. Рөстәм Миңнеханов берничә заводта, автомобиль җитештерү комплексларында булды. Хезмәттәшлек юллары барланды. Алар машина төзелеше, авыл хуҗалыгы, мәгариф һәм фән өлкәләрен колачлый. Гөлстан провинциясе Рөстәм Миңнехановны баллы тәмтымнар белән каршы алалар. Шунда ук эшлекле сөйләшүләр башлана. Төп мәсьәлә ике як эчендә уңайлы транспорт логистикасы, ягъни товар ташу өчен яңа юллар табу. Татарстан товарларын башка илләргә Иран аша транзит белән җибәреп булыр иде ди Гөлстан провинциясе губернаторы Али Мөхәммәд Занганы. Һинд океаны аша коридор булдыру буенча эш баруын әйтә. Вся наша работа, она организована благодаря нашему руководителю, президенту Иранской Республики и президенту Российской Федерации. Сегодня идет активная работа, и, конечно же, вот такие регионы, как Гөлстан и Республика Татарстан, должны быть примерами для других регионов, как эта работа будет организована. Казанда Иранның генераль консуллыгы эшли, ике ил хөкүмәтләре арасында сәүдә хезмәттәшлеге турында меморандум имзаланган. Быел элемтәләр тагында ныгый. Гөлстан Татарстан түгәрәк өстәле барышында провинциядагы эшлекле даирә вәкилләре катнашты. Рөстәм Миңнеханов нефть химиясе һәм машина төзелеше тармагында хезмәттәшлекне арттыру мәсьәләләренә аерым тукталды. Российский рынок нуждается в тех товарах, услугах, которые есть в Иране. Иран нуждается в той продукции, которая производится в России. И, конечно же, торгово-промышленные палаты должны более активно работать не только по товароперемещению, экспорт-импорт, а созданию производств российских в Иране, иранских в России. Я имею в виду Татарстан как входные ворота на российский рынок. Губернатор Али Мөхәммәд Занганы белән очрашуда авыл хуҗалыгы продукциясе аерым алганда хәләл товарлар алмашу турында сүз бара. Уртак заводлар җитештерү урыннары булдыру кирәклеген ассызыклый Рөстәм Миңнеханов. Мәгариф һәм фән тармагында хезмәттәшлек турында да сүз барды. Бүген Татарстанның һәм Иранның берничә вуз арасында килешүләр бар. Республикада Ираннан 750 студент укый. Иранны өйрәнү үзәге эшли. IT тармакта хезмәттәшлекнең дә киләчәге өметле. IT-специалисты, они могут находиться у вас здесь, в Гөлстане, и спокойно работать с нашими вместе. Поэтому нам вот этот блок цифровизации, IT, тоже надо включить в программу наших контактов. Вы правильно сказали, что мы должны упростить и визовый режим. Нам очень важна организация прямых авиасообщений. Это и для бизнеса, это и для туризма. Сөйләшүләр буенча беркетмә имзаланды. Сәфәр дәвамында Татарстан делегациясе тагын берничә провинциядә булачак. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Хусаинов, Яңа Гасыр каналы.
Рөстәм Миңнеханов Иранның беренче вице-президенты Мөхәммәд Мөхбәр белән очрашты. Президент эшлекле сәфәр барышында булган очрашулар, сөйләшүләр аларның нәтиҗәле булуы турында сөйләде. Сәүдә-икътисади хезмәттәшлек өчен мөмкинлекләр күп. Татарстан КАМАЗ, вертолетлар, йөк һәм пассажир суднолары, нефть химиясе продукциясын җибәрү һәм Ираннан продукция кертү күләмен арттыру белән кызыксына, диде ул. Вице-президент мәдәниятләрнең уртак булуына игътибарын юнәлтте. Рөстәм Миңнеханов хезмәттәшлекне үстерүгә шәхсән игътибары өчен Иран президентына рәхмәтен җиткерергә кушты. Шулай ук президент үзе җитәкләгән Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең эшендә Иран вәкиленең актив катнашуын билгеләп үтте. Тегерандагы автомобильләр заводында Рөстәм Миңнеханов эшенең ничек оештырылуы белән танышты. Биредә 70 мең кеше эшли. Ираннан кала җитештерү мәйданнары Азәрбайҗан, Мисыр, Сирия, Венесуэла, Сенегалда урнашкан. Барысында бергә елына җитештерү егәрлеге 1 миллионнан арта. Автомобильләрне 40-тан артык илгә җибәрәләр. Компания җитәкчелеге белән аралашуда Россия базарыннан кайбер компанияләрнең китүе сәбәпле Иран җитештерүчеләре белән хезмәттәшлекнең әһәмиятен ассызыкладылар. Без дәвам итәбез. Хәзер Казаннан Сербиянең Белград шәһәренә 4 сәгать эчендә барып җитеп булачак. Ике арада халыкара яңа рейс ачылды. Самолет атнага 2 тапкыр дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе оча. Алга таба саны артыр дип планлаштырыла. Чөнки бу юнәлешкә ихтыяҗ зур. Әлеге рейсны Европага яңадан тәрәзә ачу һәм хәзер күп кеше оча торган Истанбул юнәлешен өлешчә бушату дип карарга да кирәктер. Гомумән бу өлкәне яхшы белгән экспертлар яңа рейсның барлыкка килүе авиация өлкәсенә йогынты ясамыйча калмаячак. Казан-Белград-Казан рейсы халык өчен нинди мөмкинлекләр ача? Рүзәл Шәрипов репортажы. Белградтан килгән беренче самолетны Казанда су капкасы аша уздыралар. Бу матур гадәт яңа рейсның авиация өлкәсе өчен әһәмиятен күрсәтә һәм аңа хәер-фатиха бирә. Очкыч 142 кеше сыйдырышлы беренче рейста бер буш урын да юк. Яңаларына да билетлар сатылып биткән диярлек. Башкаларга кунаклар 4 сәгать эчендә килеп җитә. Мин хәзер Казаннан Мәскәүгә оча торган самолетка күчеп утырам. Кызганыч, Белградтан Мәскәү һәм Санкт-Петербургка авиарейслар күп түгел. Шуңа күрә Казан аша һава юллары ачылу безнең өчен бик сөенечле вакыйга. Урамда Белградтан килүчеләрне каршы алсалар, аэропортның эчендә Казаннан Сербиягә очарга беренче пассажирлар әзерләнә, теркәлү узалар. Анда Сербия көйләре уйнап тору вакыйгага үзгә бер тантаналык өсти. Мин дустым белән бик Европага барасы килгән инде. Менә бу рейсны күргәч, озак уйламыйча билетларны алдык. Бәясе дә бик әйбәт иде. Казаннан булгач бик рәхәт. Казан-Белград рейсына татарстанлыларның гына түгел, Россиянең башка төбәкләрендә дә яшәүчеләрнең дә ихтыяҗы зур. Алар бу һава юлларын Европаның башка илләренә барып җитәр өчен дә кулланачак. Без Черногориягә юл тотабыз. Элек анда турыдан Мәскәү аша оча идек. Хәзер исә Казан-Белград рейсына өстенлек бирдек. Бу безгә башка шәһәрләр белән дә танышырга мөмкинлек ача. Бүген мәсәлән Татарстан башкаласының истәлекле урыннары белән таныштык. Берничә минут элек кенә Казанга килеп җиткән әлеге самолет инде кире Сербиягә китәргә әзерләнә. Мондый ике яклы рейслар даими рәвештә башкарылачак. Әлегә алар атнага 2 тапкыр дүшәмбе һәм пәнҗешәмбегә планлаштырылган. Бу рейсны ачу Европа белән Россия төбәкләре арасында туристлык агымының югары булуын да күрсәтә. Яңа юнәлеш ил икътисады үсешенә һәм пассажирлар хәрәкәтенә зур йогынты ясар дип ышаналар транспорт министрлыгында. Туры авиа-юл булдыру мәдәни багланышларны, туризм юнәлешен һәм эшлекле мөнәсәбәтләрне ныгыту дигән сүз. Әлегә рейслар атнага 2 тапкыр башкарыла, самолетлар 100%-ка тулы. У нас 100% загрузки сейчас. У нас до начала зимнего расписания. Ноябрь башыннан рейслар җомга һәм якшәмбегә күчереләчәк. Мондый график буенча алар 2023 елның җәенә кадәр эшләрде планлаштырыла. Шуннан соң авиакомпания рейсларның санын арттырыргамы, әллә хәзергәчә калдырыргамы икәнен хәл итәчәк. Белград Европаның иң борынгы шәһәрләренең берсе. Хәзер аның истәлекле урыннары белән татарстанлылар рәхәтләнеп таныша ала. Анда бару өчен виза кирәкми, чит ил паспорты булуы гына шарт. Рүзәл Шәрипов, Вадим Ларионов, Яңа гасыр каналы.
Лениногорский районында Украинадағы махсус операцияда хәлак булган 47 яшьлек Радик Муртазинны соңгы юлга озаттылар. Аның гомере 8 сентябрьдә хәрби бурычын үтәгән вакытта өзелә. Радик Муртазин мотоокчы батальонының миномет взводы командиры була. Ул Мензеле районында туган, соңыннан гаиләсе белән Лениногорскида яши. Радик чын батыр иде, ватанын үз халкын яклап көрәште, диде хушлашу мәрәсимендә район башлыгы Рәгат Хөсәйнов. Мәрхүмнең әнисе һәм туганнары яшәгән Тимәш авылында җирләделәр. Аның хатыны һәм бәлиғ булмаган улы калды. Он погиб не зря. Ул Россиянең халкыбызның мәнфәгатьләрен яклап көрәште, Украинаны азат итүдә ярдәм күрсәтте. Ул ил өчен үз гомерен бирде. И оказывал помощь в освобождении Украины от нацизма. Мы сегодня продолжаем последний путь. Без бүген чын хәрбине соңгы юлга озатабыз. Ул Россияны, ватанны, халыкны саклады. Халык үз батырларын онытмый. Татарстан ягу сезонына тулысынча әзер дияргә була. Эшләр 99%-ка башкарылган. Билем бирү, социаль яклау, сәламәтлек саклау оешмаларына җылыны бирә дә башладылар. Ширмештән районында исә 8 сентябрьдә үк ягу сезонын башлаганнар. Тик 14 райондагы һәм Ярчаллы белән Казандагы кайбер күп фатирлы йортларга җылы тиешле вакытта килмәскә мөмкин. Аларда капиталь ремонт тәмамланмаган. Шактый җылы килгән бу көздә ягу сезоны кайчан башланыр? Моны Инзилә Хөсәйнова белеп кайтты. Бу безнең яңа котел, үзебездә җитештерелгән, аның егәрлеге көчле. Яңа җиһазлар куелган, төзекләндерү эшләре тәмамланган, буйрук бирүгә үк җылы җибәрергә әзерләр. Бу Казанның музыкальная урамындагы котельная, ул башкаланың 223 объектын җылы белән тәэмин итә. Бу 151 күп катлы йорт, 12 билем бирү учреждениесе һәм 7 сәламәтлек саклау оешмасы. Безнең энергорайон җылылык бирергә әзер. Хәзерге вакытта 183 объектка җылылык бирелде. Анда керә безнең медучреждениялар, балалар бакчасы, мәктәпләр, безнең барлык җиһазлар да төзек, әзер. Татарстанда 3000-нән артык котельная бараларның күбесе ягу сезонына әзер, Казанда исә 11-нең паспортларын тапшырасы калган. Республиканың 37 районында инде җылы бирелгән. Ширмешәндә 8 сентябрьдә үк ягу сезонын ачалар. Питрәш, Яңа Шишмә, Чиста, Ягрҗе, Менделеевский районнарындагы һәм Ярчаллы белән башкаладагы кайбер күп фатирлы йортларга җылы үз вакытында килмәскә мөмкин. Аларда капиталь төзекләндерү тәмамланмаган. Ягрҗе районында 2 мәдәният йортына, Ярчаллыда 1 спорт объектына, Казанда 2 яшьләр һәм 1 спорт оешмасына әлегә җылы бирергә әзер түгелләр. Тиешле документлары тапшырылмаган. Получено паспортов готовности на 17 506 многоквартирных домов. 17506 күп катлы йортның ягу сезонына әзерлек паспортлары бар. Бу 99%-ны тәшкил итә. Әлеге өйләрдә капиталь ремонт тәмамланган, барлык җиһазларда тәртиптә дигән сүз. Калган йортлардагы проблемалар атна дәвамында хәл ителер дип ышанабыз. Социаль учреждениеләрдә җылыны вакытыннан алда да бирергә була. Хастаханә, балалар бакчалары, мәктәп һәм интернатларда. Потребители социальной сферы подают заявки на досрочный пуск тепла. Җылы бирүне сорап, әлеге оешмалар безгә гариза яза. Шуннан соң без аларны җылылык белән тәэмин итәбез. Хәзерге вакытта 181 объектка җылы бирдек инде. Ягу сезоны закон буенча урамда температура 5 көн рәттән +8 градус яки аннан түбәнрәк торса башлана. Татарстанда көннәр әлегә җылы, шулай да көннәрдер фатирда салкын дип зарлана. Җылы бирергә әле иртәрәк дип санаучылар да бар. Коммуналь түләүләр артачак диләр. Урамда әле җылы. Өйләрдә дә ала бик салкын түгел. Шуңа уйлыйм иртәрәк бирергә. Җылы көннәр бит әле. Соңарак җылы бирсәләр, салкын айткач, если сразу, то бик әйбәт булыр. Үйләрдә салкын чара була инде, түзеп була аны. Диде. Балаларны диртәргә. Салкын тия балаларга урта башлыйлар. Так что бирсәләр була. Ягу сезоны башланып та фатирыгызда салкын була икән, кайнар линия телефонына шалтыратырга яисә ачык Казан хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Номерлары экранда. Инзилә Хөсәйнова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Кремль дамбасы читендәге җәяүлеләр һәм велосипедчылар юлын ел азагына кадәр төзеп бетерәчәкләр. Дамбаның 2 ягында да 2 чакрымлык уңайлы маршрут булдырылачак. Велосипедчылар өчен дә, җәяүлеләр өчен дә 3 метрлы аерым полосалар каралган. Юл читендә ял итү өчен эскәмияләр, велосипед кую урыннары булачак. Кремль дамбасы буендагы яңа юл Зәңгәр күлдән Иделгә кадәр сузылачак 40 чакрымлык маршрутның бер өлеше. Шәһәр халкы һәм кунаклар өчен булдырылачак уңайлыклар турында Алия Сабирова.
Кремль дамбысы буендагы җәяүлеләр һәм велосипедчылар өчен салына торган яңа юл. Август айы башыннан бирле монда кызу эш бара. Ул инде 70%-ка башкарылган. Җәяүлеләр һәм велосипедчылар өчен юлны Кремль дамбысының ике ягында да төзиләр. Бер яктан ул Казан гаилә үзәге белән Кремль яр буен тоташтырачак, икенче юнәлештә Кремль яр буен Пролетарская урамы белән. Җәяүлеләр өчен дә велосипедчыларга да киңлеге 3 метрлык полосалар каралган. Аларны махсус юл билгеләре белән аерачаклар. Юл читендә ял итү өчен эскәмияләр, велосипед кую урыннары булачак. Төзелеш материалларының барысы диярлек үзебездә җитештерелә. Проблем не испытываем. Төзелеш материаллары белән кыенлыклар юк. Алар нигездә безнең илдә җитештерелә. Без күп паркларны яңартабыз. Төзелеш материаллары белән Казан яршаулы оешмалары тәэмин итә. Брусчатканы Яшел Үзәндә ачылачак заводтан алып булачак. Большинство оборудования, да, наше отечественное. Әлеге юлны бу җәйдә президент Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча төзи башлаганнар. Ул Зәңгәр күлдән Иделгә кадәр сузылачак 40 чакрымлык маршрутның берелеше. Дальше наша задача понять по инженерно-технической возможности устройства консолей. Эш барышы белән бүген шәһәр мэры Илсур Метшин танышты. Поскольку пешеходная взаимосвязь вдоль дамбы все больше и больше активизировалась. Дамба читендә халык күбрәк йөри башлагач, бу территорияны төзекләндерергә булдык. Җәяүлеләр һәм велосипедчылар өчен 2 чакрымлык юл салына. Агачлар утыртылачак. 42 мең квадрат метр мәйданда газон җәю, яктырту баганалары кую, эскәмияләр урнаштыру планлаштырыла. Казансу елгасы аша 2 асылмалы күпер салу да планлаштырыла. Алар дамбаны 2 яктан да Кремль яр буе белән тоташтырырга тиеш. Дамба способна ли она выдержать дополнительную консоль? Күпер салынырмы, юкмы соңрак билгеле булачак. Башта тикшерү эшләре үткәрәчәкбез. Дамба катлаулы техник корылма. Аның өстәмә авырлыкны күтәрә алырмы икәнен аңларга кирәк. Балыкчылар утрауы да үзгәрәчәк. Балыкчылар утрауында бары тик җәяүлеләр өчен генә юл булачак. Белгәнебезчә, бу территория еш кына су астында кала. Әмма төзекләндерү эшләре 54нчы ноктада су басмый торган биеклектә башкарылачак. Яңа юл буенча республика халкы һәм шәһәр кунаклары киләсе җәйдән йөри алачак. Алия Сабирова, Олег Мыльников, Яңа Сыр каналы. Казанда юл хәрәкәте иминлеге атналыгы башланды. Ул 23-нә кадәр дәвам итәчәк. Балалар һәм яшүсмерләр катнашындагы аварияләрне булдырмый калу өчен өстәмә чаралар күрәләр. Инспекторлар балиг булмаганнарны машинада йөртү кагыйдәләренең ничек үтәлүен тикшерә, ата-аналар һәм балалар белән аңлату эшләре алып баралар. Укучылар өчен махсус конкурслар, флешмоблар оештырыла. Бу елның 8 ае эчендә Казандагы юл һәлакәтләрендә 86 баланың сәламәтлегенә зыян килгән. Белгечләр әйткәнчә, аварияләрдә хат алучыларның күбесенең киемендә яктылык кайтаргычлар булмаган. Татарстанда 5нче көн рәттән 900-дән артык кеше ковид юктыра. Бүген 978 авыручы вакытлыча эшкә яраксызлык турында медицина белешмәсе алган. 118 кешене хастаханәгә салалар. 2 атна эчендә беренче тапкыр республикада коронавирустан үлүче дә бар. Россиядә узган тәүлектә 46474 кеше ковид юктырган. Казандагы Иске Таш мәчете тагында борынгырак булырга мөмкин. Моңарчы 1801 елда төзелгән дип саналса да, белгечләр әлеге иман йортына кагылышлы яңа мәгълүмат тапкан. Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бүген эшлекле сәфәр белән Мәскәүдә иде. Башкалада ул Федерация Совет рәисе Валентина Матвиенко белән очрашты. Алар төбәкләрдәге закон чыгаруны илнең бердәм хокукый нормативларга тәңгәлләштерү турында сөйләштеләр. Фәрит Мөхәммәтшин бердәм Россия партиясе генераль советы сәркатибе Андрей Турчак белән дә аралашты. Сүз фирка эшчәнлегенә кагылышлы мәсьәләләр турында бара. Кичен Дәүләт Совет рәисе Кремль сараенда уза торган бәйрәм концертында катнашты. Ул Адыгея, Кабарда-Балкар һәм Карачай-Черкесск төбәкләре оешуга 100 ел тулуга багышланган. Татарстанның агросәнәгать тармагын цифрлаштыру буенча яңа стратегия әзерләнгән. 3 юнәлеш буенча предприятиеләрне автоматлаштыру, хезмәтләренең белемен замана таләпләренә туры китереп арттыру, Агрополия дип аталган бердәм мәгълүмат системасы булдыру. Әлеге махсус базада авыл хуҗалыгы оешмаларының никадәр уңыш алуы, мөгезләре терлек, авырулары кебек күрсәткечләре сакланачак. Җитештерүчеләрнең сатып алган автоматлаштыру системалары Агрополия белән бәйле булса, аларга җайланмаларның ярты бәясе кире кайтарылачак. Әлеге системаны Казан Digital Week форумында тәкъдим итәргә планлаштыралар. Исегезгә төшерәбез, бу халыкара чара башкалада иртәгә башланачак. Очень важно, чтобы авыл хуҗалыгының барлык тармаклары да замана таләпләренә җавап бирергә тиеш. Беренче чиратта бу үсемлекчелек, терлекчелек һәм эшкәртү тармагына кагыла. Бүгенге көн максатларына цифрлаштырусыз берничек тә ирешеп булмый диярлек. В плане экономики и производственных показателей.
Бүген Яшел үзәннең Васильевский шифаханәсендә мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлар берлегенең күчмә утырышы узды. Монда алар хатын-кызларның өйдән торып эшләү мәсьәләсе хакында сөйләште. Безнең илдә бер ел эчендә генә эшкә бармыйча хезмәт куючылар 1,5 тапкырга арткан. 23% кеше эшкә чыкмас өчен хезмәт хакының азрак түләнүенә дә риза. Шул ук вакытта эшләүче хатын-кызларның күпчелеге үз хукукын белми. Шуңа да төрле инстанцияләргә мөрәҗәгатьләр саны арта. Утырышта бу проблемаларны чишү юлларын эзләделәр. Конструктив дигән республика форумында катнашыр өчен 27 төбәктән 1800 кеше гариза җибәргән. Әлеге чара җомга көнне Казанда башланачак. Бирдә экстремизм һәм террорчылык профилактикасы буенча экспертлар чыгыш ясаячак. Яшьләр белән эшләүгә багышланган мастер-класслар оештырылачак. Әлеге мәйданчык үсмерләр һәм аларның әти-әниләрендә уникаль күнекмәләр тәрбияләргә мөмкинлек бирер дип ышана оештыручылар. Форум 3 көн дәвам итәчәк. Барлык остаханәләргә ВКонтактедагы «Мы — это мир» берләшмәсенең онлайн трансляцияләре ашада кушылып була. Тапшыруны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Бүген Казанда шагыйрь, популяр җырлар авторы Ринат Мөслимов вафат булды. Ул халыкка өйдә буран булмасын, әйләнеп кайттым яңадан, тәгәрәплә китте йомгагым, авыл кичә, соллар кебек популяр җырлар аша таныш. Аларны бик күп танылган артистлар башкарды һәм башкара. Ринат Мөслимов гомеренең соңгы көннәренә кадәр иҗат итә. Ул 16 ел дәвамында Казанның спорт сарае директоры булып та эшләде. Безнең телевидение фондында аның иҗат кичәләренең язмалары саклана. 2020 елдагысында Ринат Мөслимов тыңлаучыларына ихлас рәхмәтен җиткерә. Аңа 71 яшь иде, шагыйрьне Казанда Мирный бистәсендәге зиратта җирләделәр. Татарның мәшһүр җырчысы Илһам Шакиров исемендәге премияның абруе зур, суммасы бик кечкенә ди Салават Фәтхетдинов. Ул премияның жюри рәисе буларак бүген матбугат очрашуында чыгыш ясады. Исегезгә төшерәбез, Илһам Шакиров исемендәге премия 2020 елда хөкүмәт карары белән гамәлгә куелды. Ул 2 елга бер тапкыр уздырыла. Гомуми приз фонды 600 мең сум. Профессиональ җырчылар арасында 2 җиңүчегә 200 мең сум, һәвәскәрләр арасында халык җырларын иң яхшы башкаручыга да 200 мең сум күләмендә бүләк бирелә. Быелгы премиягә әзерлек һәм аңа дәгъва итүчеләргә куелган таләпләр турында Фәйрүзә Мәҗитова. Илһам Шакиров премиясенең жюри рәисе җырчы Салават Фәтхетдинов. Ул бу премия татар җырын иң яхшы башкаручыларга гына бирелергә тиеш ди. Аның өчен көрәш булырга тиеш, аның өчен ярыш булырга тиеш. Җырлаучылар күп, җырчы ул менә Филис Кагерсына булырга тиеш. Белмим иде икенчесен менә кем не булыр инде, иясе булыр, но планканың иң югарысыннан башлап җибәрдек егетләр, кызлар. 1 августтан башлап премиягә дәгъва кылучылардан гаризалар кабул итәләр. Ул 15 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Премия белгәнегезчә 3 номинация буенча бирелә. Ул вокал премиясе хатын-кызлар, вокал премиясе ир-атлар һәм халык җыры номинациясе. Премиягә Татарстанда яшәүчеләр генә түгел, башка төбәкләрдән дә дәгъва итә алалар. Бигрәк тә соңгы илләрне әйтер идем, безнең Үзбәкстан, Казакстан, Таҗикстан, Төркмәнстан безнең һәр елны менә 2 ел элек игълан ителгәннән соң катнаштылар. Илебезнең 70-кә якын төбәгеннән дә катнашучылар шулай ук бар. Илһам Шакиров премиясенең беренче номинантлары Фирүз Кахиров белән Резидә Галимова. Аларга 200 мең сум күләмендәге бүләкне узган ел 15 февральдә легендар җырчының туган көнендә тапшырдылар. Бу сумма мондый зур исемгә лаек булучылар өчен бик кечкенә ди Салават Фәтхетдинов. Бәясен әйтмәсәк, күңелрәк әйтү уят. Илһам Шакиров премиясе ул кимендә Тукай премиясе белән бәрабәр булырга тиеш. Оештыручылар исә премияның суммасы түгел, дәрәҗәсе мөһим ди. Тамчы таш тишелгәндә яңа тәкъдим буенча уйлап карарга ышандырдылар. Бүген көндә әзрәк зал җыеп эшләүче артистлар, алар бу сумманы бик тиз эшләп ала торганнар. Шуңа күрә әзгенә суммасын карарга кирәк, дәрәҗәсен тагын да күтәрергә, акчалата ягын дигән фикер бездә бар. Премияны оештыручылар Казан үзәгендә Кремль диварлары янында Илһам Шакиров белән Әлфия Абзаловага һәйкәл кую хыялы белән дә уртаклашты. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар иде. Исән-имин булыйк.
Сбережения не только от слова «беречь», но и приумножать. По программе «Почетный пенсионер» финансовый центр «Открытие» предлагает до 15% годовых на ваши сбережения. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Мыши, крысы. Ротобор. Крыс и мышей уничтожает. Вот мама и Светка, что видят разметку, которой расчерчена зеброю метка «Дорога», что надо сейчас перейти. А это водитель грузовика, что остановился у знака, пока мама и Светка пройдут по разметке, которой дорога расчерчена метка, и скажут спасибо знаком кивка. Так делают все, кому жизнь дорога. Возьмите за правило вы этот стих, пусть будет безопасный переход для двоих. Дуслар, зур яңалык! Яңа Казан шәһәр филармониясе 2нче сезонын ача. Яңа музыкаль спектакльләр, яңа концертлар, яңа яр җырчылар иҗаты һәм Казан бию ансамбле биюләреннән торган бай программа. 29 сентябрь 19 сәгатьтә Чулпан мәдәният үзәге, билетлар кассада һәм Кассир.ру сайтында 6+. В клинике «Глазная хирургия расческов» мировой стандарт лечения катаракты. Операция – ответственный шаг. Требуется консультация хорошего специалиста. Казанский цирк представляет впервые в Казани цирковой мюзикл «Аладдин». Количество спектаклей ограничено. Жилой комплекс «Светлая долина». Квартиры в Казани от 16 919 рублей в месяц. Акбарс-дом. Дом там, где мы. Только в Казани. Сбермаркет делает доставку продуктов из ваших любимых магазинов бесплатной. Попробуйте. Сбермаркет. Выгода в каждом заказе. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмат. Аверс банкы бизнеска яңа тышкы икътисади эшчәнлеккә күнегергә ярдәм итә һәм бушлай исәп-хисап счеты ачырга халыкара банкларда төрек лирасы, Кытай юаны, Казахстан теңгелары белән эш иткәндә түбән комиссия тәкъдим итә. Банк Аверс помогает бизнесу адаптироваться к новым условиям внешнеэкономической деятельности. Банк расширил возможности по валютному обслуживанию клиентов. В рамках акции «Выгодный ВЭТ для бизнеса» Банк Аверс предлагает бесплатное открытие расчетного счета и сниженную комиссию на международные переводы. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Татарстанда тотрыксыз һава торышы саклана. Киләсе минутларда һава торышы белән якынрак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш Бөгелмә Баулы Азнакайда алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгыр 22 градуска кадәр. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада урыны белән яңгырлар 19 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы уртача 20 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Күкмара, Балтачта аязучан болытлы һава 17 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә явым-төшемнәр көтелми 16 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук аязучан болытлы һава. Урыны белән яңгыр 21 градуска кадәр. Пәнҗешәмбе явым-төшемнәр көтелми, җылы һава массалары үтеп керәчәк дип фаразлана. Кан әйләнешен яхшырту сыйфаты булганга, Санчи бөтен организмга уңай йогытны ясый, энергия бирә, йокыны җайлый, баш авыртуын һәм хроник авыруларны бетерә, хәл кертә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинаның хәзинәсе димиләр. 2022 елның 20 сентябрендә Farmland аптекаларында Санчига 20% ташлама. Сайты sanchi.rf. Умыртка баганасы авырта башласа, хәрәкәт һәм мускулларның эше бозыла, кан әйләнеше начарлана, ичке органнар зыян күрә, хәтта паралич табылырга мөмкин. Авыру хәбәр итә. Доктор Оста дәваланырга вакыт җитте. Яңа технологиялар ярдәмендә доктор Оста бүсерләр эссез югала. Хәрәкәт яхшыра, сузланулар кими. Доктор Ост умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника.
Доктор Ост федераль шелтерінің медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 14 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, уртача 17 градус. Җил төньяк көнчыгыштан, атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 71%. Җирнең магнит кыры тыныч. Үзенчәлекле булу, башкалардан аерылып тору, күзләреңнең сәламәтлеген кайгырту. Җиңел. Сентябрь буе Корт оптика салоннарында кояштан саклаучы күзлекләргә һәм оправаларга 50% ташлама. Корт оптика сезнең күз күремен кайгырта. Надоело щуриться и напрягать глаза? Выход есть. Весь сентябрь очки для зрения на заказ всего за 1190 рублей. Корт оптика.